ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең иксез-чиксез нигъмәтләре белән һичбер вакытта да санап бетереп булмый торган нигъмәтләре белән нигъмәтләндереп торучы Аллаһ Тәгаләгә шушы нигъмәтләр өчен шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче Аллаһ Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз ирешеп торсалар иде. Аллаһ субханаһу ва тәгалә безгә шөкер итүне, үзенә шөкер итеп яшәүне өстебезгә йөкләде. Шөкер итеп яшәү, шөкер итү. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү иманның яртысы. Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп яшәү ничек була? Очраган вакытта, хәлләрне сорашкан вакытта без тиз генә хәлләр ничек дигән вакытта Аллага шөкер диябез. Яки әлхәмдулилләһ дип әйтәбез. Аллаһыга шөкер дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә безгә вәшкуру ли вә лә тәкфурун ди. Миңа шөкер итегез һәм көферлек кылмагыз ди. Миңа шөкер итегез һәм көферлек кылмагыз. Нәрсә дигән сүз бу, җәмәгать? Без аның икесен дә гарәпчәдән татарчалаштырып инде шөкер дигән сүзне дә, көферлек дигән сүзне дә бик еш ишетәбез. Ә чыннан да нәрсә соң ул шөкер? Чыннан да Аллаһыга шөкер итүче кеше ул Аллага шөкер дип әйтеп кенә шөкер итәргә тиешле түгел. Бер вакытны Хәсән әл-Басри рахимәһуллаһ бер кешене ашарга чакыра. Үзенең шәкертләре белән ашап утыра торган була бер тәмле генә ризык. Әйтәләр, фәлүзәҗ дип атала торган, патшалар гына ашый торган ризык инде ул. Хәзергесе вакытта ул ризыкны күрсәтсәң, бу патшалар ашый торган ризык дип, ул ризыкны бөтенебез ашыйбыз хәзер. Ул вакытта ул ризыкны патшалар гына ашый торган булган. Шушы ризыкны ашарга чакыргач, теге кеше бик диндар кеше була ул. Һәм әйтә, Мин ул ризыкны ашасам, аның хакын үтәп, анарга шөкер итеп бетерә алмыйм мин, ди. Шуның өчен ашамыйм, ди, ул тәмле ризыкны. Хәсән әл-Басри әйтә. Теге кеше китеп бара, юк, ди, мин аны шөкер итеп бетерә алмыйм, ди, ул ризыкны ашасам, ди. Мин шөкер итә торган ризыкны гына ашарга булдыра алам, ди. Аның кадәр тәмле, затлы, ләззәтле ризыкны ашасам, мин аңа шөкер итеп бетерә алмыйм, ди. Ул кеше китеп бара. Шәкертләренә Хәсән әйтә, рахимахулла, бу кеше, ди, акылсыз, ди. Ул, ди, уйлый, ди, Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтенә, берәр нигъмәтенә шөкер итеп бетереп була дип уйлый, ди. Ул бит әйтте, җәмәгать, мин шөкер итә алырлык кына ризыкны ашыйм. Без шөкер итеп бетерә ала торган ризык юк, җәмәгать. Ә ризык ул нәрсә? Без ашый торган, эчә торган ризык диябез. Ризык бит инде шул пропитание дип тәрҗемә ителә бит инде. Ләкин өстебезгә кигән кием, безнең күзебез, колагыбыз, сөйли торган телебез ул ризык. Ризык җәмәгать. Без анарга шөкер итеп бетерә алмыйбыз. Менә җәмәгать ике төрле сүз бар. Шөкер дигән сүздән ясалган. Бар шәкир, шәкир. Татар телендә аны шакир дип әйтәбез. Татарчалаштырып әзрәк, шакир, шәкир. Ул шөкер итүче. Ә бар шәкур. Икесе дә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең исемнәре. Шәкур дип Аллаһ Тәгалә үзенең бәндәләрен дә атый, ләкин шәкур дип атала торган бәндәләре бик аз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ва калилун мин гыйбади әш-шәкур ди. Минем бәндәләрем арасында ди Шәкүрләр бик аз, ди. Шәкир, шәкирлар бар. Күп тә булырга мөмкин, ләкин шәкүр бик әз. Теге хадисне җәмәгать искә алсак, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм төне буе аяк табаннары шешәрлек иттереп намазда басып торган вакытта Гайшә анабыз радыяллаһу ганһә анарга әйтә, синең элеккеге һәм хәзерге гөнаһларың да кичерелгән, ни өчен шуның кадәр гыйбадәт кыласың дигәч, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм нәрсә дип әйтә? Әфәлә әкуну габдән шәкуран ди. Мин шәкур булган кол булмаска тиешме ди, шуның өчен ди. Шәкур. Ул әйтми, әфәлә әкуну габдән шәкиран дими. Мин туктаусыз шөкер итүчеләрдән булырга тиеш шуның өчен. Шәкүр гел. Ул атала җәмәгать арттырып әйтелә торган, һәр вакытта шөкер итеп торучы бәндә шәкүр була җәмәгать. Менә без уйлап карамыйбыз. Менә әгәр берәр тешебез сызлый башласа, без аны искә төшерәбез, Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте икәнлеген. Теш сызламаган вакытта беркем дә уйламый аның хакында. Күзең күрә, беркем дә уйламый. Ишетәсең, телең сөйли, башың эшли, хәтерең яхшы, кулың, аякларың йөри, син аны хәтереңә дә кертеп чыгармыйсың. Ләкин әгәр менә моннан әзрәк умыртка баганасы, әзрәк позвоночнигың сызлый башласа, аның нинди зур нигъмәт икәнлеген Аллаһ Тәгалә шушы вакытта искә төшерә. Син бит оныттың бит бу бәндәм, бу нигъмәтемне, ди. Бу нигъмәтемне син оныттың бит, ди. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә тегендә төртә дә сигнал бирдерә сиңа. Карале, син шөкер итми башладың бит әле миңа, ди, бәндәм, ди. Шунда ук инде җәмәгать сугып екмый инде. Үтерерлек иттереп. Әзрәк искә төшерә. Бәндәм, миңа мине искә ал, ди. Галимнәрдән булган бер галим әйтә, шөкер итүнең нәрсә икәнлеген беләсең килсә, күзеңне генә йомып кара. Ул җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәтләреннән булган нигъмәт. Без аны, әгәр сорасалар, 1 миллионга да бирмибез, 10 миллионга да бирмибез, 100 миллионга да бирмибез. Чөнки андый заводлар да, фабрикалар да, бернинди клиникаларда да ул җәмәгать сатылмый. Ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәзкуру нигъмәталлаһи галәйкум." Нигъмәтләремне искә төшерегез, ди җәмәгать. Менә безнең эчебездә ничек шөкер итеп бетерә алмыйк, э, алыйк. Йөрәгебез тибеп тора, канны куып. Бөтен организм аркылы. Үпкәбез эшли, күз яшьләре чыга. Күз яшьләре чыкмасын өчен күзебезне майлап тора күз кабаклары. Аллаһ Тәгалә күз керфекләренә кадәр, кашларга хәтле куйган. Башларыбызга чәч үстергән. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә матур кыяфәттә иттереп яралткан. Бавырларыбыз өчен, бөерләребез өчен шөкер итеп бетерә алганыбыз бармы, җәмәгать? Алар берсе дә безгә әйтеп эшләмиләр. Шуңа күрә җәмәгать безгә һәр вакытта шөкер итеп торучы Шәкүр дигән исемгә лаеклы булмасак та, шәкер булырга кирәк, шөкер итүче булырга кирәк. Менә җәмәгать, без үзебезнең рәхәт, яхшы тормышыбызны шул кадәрле хәзер анарга өйрәнеп, башкаларга күз салмый башладык бөтенләй. Хәзер дөньяга чыгып әллә кая йөрергә дә кирәкми, интернетка кереп карарга кирәк, җәмәгать. Сириядәге ике бала сөйли. Интервью ала бер журналист. Ике кыз бала, матур гына шушындый кыз балалар. Ничә яшьлек дип әйт, бер 6-7 яшьлек. Нәрсә булды сезгә дип? Без ди, ачлар ди. Киемебез юк ди, елынырга киемебез юк ди. Иебез салкын ди. Әтисе дә, әнисе дә үлгәннәр, ятимнәр болар. Җәмәгать сорый, бу бәндә, бу журналист сорый, ә сезнең нәрсә кирәк сезгә менә хәзергесе вакытта, беләсезме? Җәмәгать, ул бала әйтә, утын ди. Икесе дә балакайлар елыйлар. Үзәк өзгеч күренеш, утын кирәк безгә ди. Нинди газ? Эсселәтеп җибәрде дип борабыз, кирегә күчерәбез. Салкынайтып китте бит әле дип әзрәк арттырабыз. Керләребезне автомат юа. Өйләребез якты. Бер генә дә лампочка түгел, люстралар. Баз урынына холодильниклар, морозильниклар. Кайбер кешенең икешәр сандык теге ларь тора, морозильник. Бу җәмәгать бу санап бетереп булмый торган хәзергесе вакыттагы нигъмәт. Без моны бер вакытта да шөкер итеп бетерә алмыйбыз. Бу бала, бу кыз бала утын ди, утын кирәк ди. Өебезне җылытырга утын кирәк ди. Ә шул ук вакытта безнең илдә яшәүче балаларны карадым. Безнең илдә яшәүче балалар үксеп, үксеп елап утыра бездәге бер бала. Нәрсә булган бу балага? Берәр җире авырта микән, чирли микән, үлде микән әллә берәрсе дип уйлыйсың. Юк, җәмәгать, анарга айфон алмаганнар икән. Юк, җәмәгать, дөресрәге, айфон алганнар. Анарга туры килә торган, төсе туры килми анарга айфонның, төсе. Анарга кара кирәк булмаган, анарга ак кирәк булган. Менә шушының өчен ул елый, җәмәгать. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шөкер итүнең, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүнең билгесе итеп нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм? Шөкер итүчеме син, юкмы, шуннан белергә була. Шөкер итүче икәнлекне беләсең килсә, ди, Унзуру илә мән әсфәлә минкум. Сезгә караганда түбәнрәк положениедә булган хәлле кешеләргә карагыз, ди. Ничек карарга? Бу пәйгамбәребез әйткән сүз. Бер кеше әйтә, бер мәҗлескә туры килдем, ди. Өстәл тулы ризык, ди. Каршымда утыра, ди, ике кулы да булмаган кеше, ди. Ике кулы юк. Ни сәбәпледер инде шулай туганмы ул, өзелгәнме инде, яки гангренада булган да, бәлки операция ясаганнардыр. Ләкин ике кулы да юк. Ризык тотындылар чүпләргә, ризыкны ашарга. Нәрсә эшли ул кеше? Бер нәрсә эшли алмый. Үрелеп ала алганыбызга уң кулыбыз белән. Кайбер кеше сул кулы белән үрелә дә уң кулың белән ал дигәнгә ачулана. Уң, уң кулың белән аша дигәнгә ачулана. Бу пәйгамбәребезнең сөннәте. Бу вәҗиб. Сул кулың белән ашау харам. Уң кулың белән аша дигәч ачулана. Бу кешенең бер кулы да юк, җәмәгать. Әгәр дә күз алдына китерегез, хәзер ул әгәр бәдрәфкә барса, нәрсә эшли ул кеше? Ул чит кешенең ярдәменнән башка, гафу итегез, ыштанын да сала алмый бит. Хаҗәтен үтәсә, аннары юына да алмый бит ул җәмәгать. Менә бу ике нигъмәт. Бу санап бетереп булмый торган нигъмәтләр. Бездә һәрберебездә. Хәтта кемдәдер нәрсәдер булмаса да, ул анарга шөкер итәргә тиеш. Бер кеше дога кыла. Ул парализованный үзе. Урамда утырып тора икән. Парализовать иткән, селкенә алмый. Үзе фәкыйрь. Байлыгы юк. Дога кыла икән. Әлхәмдулилләһ. Әлхәмдулилләһ. Әлхәмдулилләһилләзи фаддалани аля кәсирин миммән халака тәфдыйлә. Мактау булсын шул Аллаһка, ул мине башкаларга караганда өстенрәк кылды, дип әйтә икән. Аның янына узып бара торган кешеләр әйтә: Нәрсә белән сине Аллаһ Тәгалә өстен кылды? Нәрсәң бар соң синең? Ничек Аллаһыга шөкер итәсең? Үзеңне парализовать иткән, фәкыйрь, әле җәмәгать сукыр да икән. Әле сукыр. Ни өчен шөкер итәсең дигәч, Аллаһ Тәгалә миңа үзен зикер итәргә тел бирде. Үзен искә алырга, әлхәмдулилләһ дип әйтергә тел бирде ди миңа. Шушы нигъмәтләрнең Аллаһыныкы икәнлеген сизә торган калеб бирде, ди миңа. Күрәсеңме, әгәр дә саный китсәң, әгәр дә югарыракка карый башласаң, Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, "Ва ла танзуру иля ман фәүкакум" ди. Үзегезгә караганда яхшырак халәттә булган, положениедә булган, кемдер югары урында эшли, кемдер күбрәк зарплата ала, кемнеңдер яхшы машинасы, кемнеңдер квартирасы, кемне миллионер, миллиардер. Ягъни өскә таба менә башласаң, менеп җитә алмыйсың. Аларга карый күрмәгез ди, карамагыз ди. Әгәр дә шөкер итүчеләрдән булырга теләсәгез, ди, канәгать булыгыз, ди. Иң бай кеше турында әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Ирда бима касамаллаһу лак такун агнан нас. Аллаһ Тәгалә биргән ризыкка канәгать бул. Менә әбиләр ничек дога кылалар. Әлхәмдулиллаһи Шөкер, биргәнеңә шөкер дип әйтәләр. Менә җәмәгать, нинди күркәм сүз. Биргәнеңә шөкер. Чөнки синдә булган нигъмәтләр күп кешедә юк, җәмәгать. Шуңа күрә Давыд алейхиссәлам Аллаһ Тәгалә анарга шөкер итәргә кушкач, Аллаһ Тәгаләдән сорый. Эй Раббым Аллаһ ди. Ул бит пәйгамбәр. Эй Раббым Аллаһ, ничек мин сиңа шөкер итим соң ди. Менә бу шөкер итүнең нинди икәнлеген аңлаган кешенең сүзе. Мин сиңа ничек шөкер итим ди. Әгәр мин сиңа хәзер шөкер итәм дип әйтеп, Әлхәмдүлилләһ дип әйтсәм, ди, шушы телемне син селкеткәнең өчен, хәрәкәтләндергәнең өчен, аның өчен тагын шөкер итәргә кирәк бит, ди миңа. Сиңа шөкер итә алганым өчен тагын шөкер итәргә кирәк. Шуның өчен җәмәгать менә бу әлхәмдүлилләһ дип әйткән сүз, ул пәйгамбәребез әйтә, тәмләул мизан, мизанны тутыра ди. Менә шушындый халәттә, шундый хис белән әйтсәң, әлхәмдүлилләһ, каршыңа ризык килде, җәмәгать, ризык. Ботканы ашап йота алмаучылар бар. Синең авызыңда тешләрең бар. Синең авызыңа шушы ризыкны эшкәртергә иң беренче селәгәйләрең килә. Син аны авыз эчендә эшкәртә аласың, син аны йота аласың. Син аны эшкәрткәнен, ничек иттереп, йомшак иттереп эшкәрткәнлеген, бөтен тәнеңә таралганлыгын син аны белмисең. Син аннарысын җәмәгать үз йомышың белән барасың. Бу да зур нигъмәт. Чөнки шушы нигъмәтнең кадерен белми, менә бу үз йомышың белән бару дигәннән генә, аны авыраган кеше генә белә. Йөзәр меңлек уколлар алып тышка йөри торган кешеләр генә беләләр аны, җәмәгать. Шуңа күрә Давыт галәйһиссәлам шулай дип әйткәч, мин сиңа ничек шөкер итим, минем шөкер итүем дә тагын сиңа шөкер итәргә вәҗеп, вәҗеп кыла, тиешле кыла, сиңа шөкер итү тагын бер тапкыр шөкер итәргә куша бит миңа дигәч, Аллаһ субханәһү вә тәгалә әйтә, әй Давыт, ди, хәзер син, ди, миңа, ди, чын мәгънәсендә шөкер иттең, ди. Димәк, нәрсә ул шөкер? Ул Аллаһы Тәгаләнең нигъмәте аныкы гына икәнлеген белү. Минеке дип әйтмәү, мин таптым дип әйтмәү, мин эшләп таптым димә, мин үзем тырыштым димә. Миңа беркем дә китереп бирмәде, Алла да, мулла да бирмәде, берсе дә, мин үзем тырыштым димә. Бу җәмәгать күфр. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, "Ва ла такфурун", күферлек кыла күрмәгез. Әгәр шөкер итсәгез ди, менә шушылай, телегез белән, әлхәмдүлилләһ, калебең белән уйлыйсың, я Раббым, ни кадәрле зур нигъмәтләр бирдең бит син миңа дип. Бу калебең белән шөкер. Һәм аякларың, кулларың, күзләрең, телең, колагың, әгъзаларың белән шөкер итәсең Аллаһка гыйбадәт кылып. Менә бу чын мәгънәсендәге шөкер була. Шөкер өч төрле әйбер белән. Телебез белән, калебебез белән һәм әгъзаларыбыз белән. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шөкер итүчеләрдән телебез белән, калебебез белән, тәнебез белән Аллаһ Тәгаләнең иксез-чиксез биргән нигъмәтләренә шөкерләр кылып, шакирлардан булып һәм шәкүр дәрәҗәсенә дә ирешергә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп итсә иде Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да хәерле, файдалы, бәрәкәтле гомерләр бирсә иде. Шушы гомерләрнең кадерен белеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкраналар кылып, гыйбадәтләр кылып гомерләребезне уздырсак иде. Баракаллаһу лана ва لكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من آيات والذكر الحكيم واستغفر الله واستغفر الله إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله